һәр вакытта яхшы сүз белән генә, яхшы хатирәләр белән генә искә төшерәм. Инде зур хатирә ул безнең диплом эшебез Башмагым спектаклендә мин Сәрвәр булып уйнадым. Ул инде безнең Вәли бит әле. Галимҗан булып уйнады. Инде менә күптән түгел генә сезнең мюзикл чыкты Башмагымда. Ринат анда да уйнады, ләкин Кәримбайны уйнады бу очракта. Күрәсезме, дәрәҗә ничек үсә башта Галимҗан булса, аннан соң инде менә Кәримбай. Ринат белән безнең бик кызыклы, бик күп вакыйгалар булды инде ул. Ләкин менә хәзер теге кисәк кенә әйткәч, теге бездә үзебезнең Илдар абыйдан, мастерыбыздан бик курка идек инде. Безне дә менә беренче курсларда, беренче курста син бездә укымадың, син икенче курска гына килеп безгә кушылдың бит әле. Ринатны бик хөрмәт итәм, яратам. Хәзер менә инде Лилия белән алар бик матур гына гаилә. Аралашып торабыз. Хәзер менә бер-беребез артлы теге юбилейларыбыз башлады. Минеке үтеп китте, Лилиянеке. Хәзер менә Ринатныкы була, озакламый. Һәм инде анда менә аңа сюрприз әзерлибез. Аңа әйтмим мен анысы.